Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилә Бирханова. Чыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Бүген 10 март Россиядә архивлар көне. Зей хатын-кызлары республика бәйгесе җиңүчеләре. Зей музыка мәктәбендә зур югалту, уку йортының элекке директоры Нина Назарова вафат. Бүген 10 март Россиядә архивлар көне 2004 елдан бүген ил календарында истәлекле дата буларак урын алган. Дәүләт архивы елдан елга саклана барган матбугат тупланмасыннан тыш һәр гаиләнең йортында истәлекле яткәрләр архив бар. Тулырак киләсе видео язмада. 10 март илебездә архивлар көне буларак билгеләп үтелә. Зәйфыклары газетасы да районның тарихи ел язмасы санала. 900-гә якын ел дәвамында ул җирлекнең көн сулышын, үсешен яктыртып аның кыйммәтле архивына әверелде. Менә минем кулымда 92 елда чыккан газетаның төпләмәсе. Баштарак аны безнең хезмәттәшләребез, безгә кадәр булган редакторлар менә шулай кулдан төпләмәләр итеп, ясап архив итеп саклаганнар. Хәзерге вакытта инде безнең газета махсус типографиягә җибәрелеп, анда китап формасында төпләнеп, менә шушындый форматта әзерләнә. Үзебезнең Зейнформ мәгълүмат агентлыгының да бик кызыклы бай тарихлы архивы бар. Ул бүген дә кадерләп саклана. Дәүләт матбугат архивларыннан тыш һәр гаиләнең истәлекле фотосурәтләре бар. Берәүләр өендә иске китаплар, элекке документлар кадерле урында. Истәлек аларга ни дәрәҗәдә якын? Бу турыда белешү өчен без Зей урамнарына чыгып халыктан сораштык. Фотографияларны кадерләп саклыйбыз, альбомнарда тотабыз, даже телефонда да бар. Сезнең өчен зур истәлек. Әлбәттә зур истәлек безнең өчен. Иске документлар, которые, как говорится, памятно остается. Потом благодарности, открытки поздравительные. Это же как память все равно. Кеше тарихын белмәсә, үзен оныта, белми дигән сүз. Безнең бит инде бабаларыбызның 7 бабаларга хәтле белергә кушалар. Минем сеңләрем дә архив тоталар. Миңа да җибәрәләр, WhatsApp әйбәт эшли бит инде безнең хәзер. Кем кемнәргә туган түгел икәнен һәр вакыт кыягазда саклыйбыз инде. Узган атнада Казанда ел хатын-кызы республика бәйгесенә нәтиҗә ясалды. Төбәк турлары йомгаклары буенча республика этабына 142 катнашучы үткән. Тантаналы чарада 10 номинациядә финалга узучы хатын-кызларны бүләкләделәр. Алар арасында Зейдан Дина Коронова белән Елена Терентьева да бар. Ел хатын-кызы республика бәйгесе җиңүчеләре арасында Зейнең гүзәл затлары да бар. Конкурсның төбәк турлары йомгаклары буенча республика этабына 142 катнашучы үткән. Тантаналы чарада 10 номинациядә финалга узучы хатын-кызларны бүләкләделәр. Хатын-кыз ана номинациясендә җиңү яулаган Елена Терентьева Зей Грейсонда хезмәт куя. 6 бала анасы офицер ирен хәрби операциягә озаткан. Зей музыка мәктәбе директоры Дина Коронова хатын-кыз мәдәният һәм рухият номинациясендә җиңү яулый. Бәйге җиңүчеләрен Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, премьер-министр урынбасары Ләйлә Фазлыева, Татарстан хатын-кызлары республика иҗтимагый оешмасы рәисе Зилә Вәлиева бүләкләде. 6 марттан 15-нә кадәр ЮХИДИ идарәсе тарафыннан Татарстанда шул исәптән Зей районы юлларында каршы-як полоса операциясе дәвам итә. Профилактик чара каршы-як хәрәкәт юлына чыгып бәрелешүләрне кисәтү һәм булдырмау максатыннан үткәрелә. Юл транспорт һәлакәтләренең иң еш очрагы ул каршы-як хәрәкәт юлына чыгып бәрелешүләр. Күңелсез хәлләрне кисәтү максатыннан мартның 6-сыннан 15-нә кадәр Татарстан буенча каршы-як полоса профилактик чарасы бара. Зей районында ел башыннан зыян күрүчеләр белән юл транспорт һәлакәтләре теркәлмәгән, әмма каршы-як полосага чыгып узып киткән 17 машина йөртүче административ җаваплылыкка тартыла. Узган елның шул ук чорында әлеге хукук бозу өчен 86 машина йөртүче административ җаваплылыкка тартылган. Узып китү кагыйдәләрен бозган өчен 5000 сум күләмендә штраф яки 6 айга кадәр транспорт белән идарә итү хукукыннан мәхрүм итү каралган. Икенче тапкыр кагыйдәне бозсаң 1 елга кадәр йөртү хукукыннан мәхрүм ителә. Моннан тыш административ җәзага дучар ителгән һәм әлеге гамәл өчен транспорт чаралары белән идарә итү хукукыннан мәхрүм ителгән затка 3 елга кадәр иректән мәхрүм ителү куркынычы яны дип искәртә ЮХИДИ идарәсенең район бүлеге башлыгы Рамил Гарифуллин. Дәүләт автоинспекциясе юлда йөрүчеләрне юл хәрәкәте кагыйдәләрен төгәл үтәргә чакыра.
Валентин Атласовның 30 елга якын гомере хәрби диңгез флотында уза. Хәрби булуы аның эшендә, үзен физик яктан тотышында, кыяфәтендә ачык чагыла. Кайда гына эшләсә дә, хезмәтенә җитди карый, ышанычлы, сүзендә туручан. Ул игелекле эшләр башында да тора. Шәһәрдәшебез Валентин Атласов 26 ел Төньяк флотта хезмәт иткән хәрби диңгезче. Армия сафларына китәр вакыт җиткәч, ул хәрби диңгез флотына алуларын сорый. Мине җибәрделәр, мин Северный флотка эләктем. Александр Невский дигән крейсерда 3 ел служить иттем. Анда 3 ел эчендә 3 тапкыр мин бүләкләндем. Отпуск белән ватанга чыгып, аннан соң книга почета, крейсер почета керттеләр. И уже главный корабельный старшина званиесында запастакка кайттым. Хәрби хезмәттән соң туган авылы Федоровкада яне авыл хуҗалыгы техникасын иярли башлый. Валентин Атласовны яңадан хезмәт иткән урынына чакырып алалар. Үҗәт тырыш якташыбыз хезмәт баскычларыннан тиз үрли. Матростан 2нче ранг капитаны дәрәҗәсенә кадәр күтәрелә. Валентин Атласов 26 ел океан диңгезләрен кичкәннән соң туган авылына кайтып төпләнә. Яктыкүл авылы җирлеген җитәкләүгә алына. Аннан соң 4 ел кече күләмле көймәләрне теркәү буенча дәүләт инспекциясендә хезмәт куя. Шулай ук район хәрби комиссариатында эшләгәндә дә хезмәтен намус белән башкара. Хәрби булуы аның эшендә, үзен физик яктан тотышында, кыяфәтендә ачык чагыла. Кайда гына эшләсә дә хезмәтенә җитди карый, ышанычлы, сүзендә туручан. Ул игелекле эшләр башында да тора. 500 йорттан 28 хуҗалык кына калган Федоровка авылына да югалырга ирек бирми. Анда фронтовиклар һәм тыл хезмәтчәннәренә багышланган хәтер мемориалы булдыра. Из нашей деревни Федоровка, из рода Атласовых на войну были мобилизованы 19 человек. И из них 6 погибли, и 13 вернулись живыми. Беренче бөтен дөнья сугышында катнашкан якташларны барлауда, зиратларны карауда, авыл храмын торгызуда Валентин Александровичның өлеше зур. Федоровка минем йөрәктә инде. Ул без анда туып үскән, Федоровка кайчандар булган 500 йорт, бүгенге көндә инде калган только 28 йорт. Авылны бетерәсе килми. Анда авылдашларның тирә-якта бер чиркәү дә шуңа күрә авылында бетерәсе килми, и аларның дагы чиркәүгә йөресе килә, и үз телендә көләү итәселәре килә. Валентин Атласов район Керәшен иҗтимагый оешмасының дини һәм рухи мәсьәләләр буенча комиссия рәисе дә. Аның теләк тәкъдиме буенча шәһәрнең 35-нче бистәсендә чиркәү булдыру каралган. Ә гыйбадәтханәне җиткерү бу елга планлаштырылган. Минем тәкъдимемә түгел, наверное, безнең вакыты җиткәндер инде. Керәшен оешмасы оештырылды, и керәшеннәр үз телендә көләү итүләре турында сүз алып бардылар. Шуннан соң без район башлыгына үзебезнең теләкләрне белдердек, и алар каршы килмәде, безгә җир бирделәр, и шул җирдә бүгенге көндә инде Святитель Макарий исемендәге храм төзеләчәк. Бүгенге көндә дә Валентин Атласов изге эшкә алынган. Ул Чернобыльчеләр берлеге иҗтимагый оешмасының зәй бүлеге рәисе буларак фаҗигадә катнашучыларны барлау, алар турында мәгълүмат туплау белән мәшгуль. Зәй хәрби хезмәт ветераннары нәшер иткән китапта аның «Мин ничек диңгезче булып хезмәт иттем» хатирәсе урын алган. Монсы срочная службада инде, монсы инде күп еллар узганнан соң, монсы крейсер Александр Невский да, монсы крейсер Петр Великий да. Ә хәрби диңгез флотындагы хезмәте турындагы хатирәләре аны гомер буе озата бара. Хәрби хезмәт Валентин Атласовны кыенлыкларны җиңеп чыгарга өйрәткән. Ирләр дуслыгының, үзара ярдәмләшүнең, команданың, какшамас диңгез бердәмлегенең, ватанга тугрылыкның нәрсә икәненә төшенергә ярдәм иткән. Ярдәмнең олысы кешесе юк, бигрәк тә илдә барган катлаулы вәзгыять чорында. Кем ничек булдыра, шулай булышлык итә. Иске Зәй бистәсендә яшәүче Алексей һәм Нина Малафеевлар хәрби операциядәге улларына УАЗ машинасы җибәрделәр. Әлеге гаилә турында тулырак киләсе видео язмада. Когда повестку получил, я сразу, у меня тоже шоком была.
Искізейде яшәүче Малафеевлар хәрби операциядәге улларына дип күчтәнәч посылка әзерли. Тартмадагы әйберләрнең күбесе хәрбинең үзе сорауы буенча тутырылган. Аларның өлкән уллары октябрь аенда өлешчә мобилизация буенча чакырыла. Переживать шундый авыр инде. Но посылка җыярга булыштылар, бер иптәшләре, танышлар, күршеләр, берсе дә алай читтә калмадылар. Бөтенесе булыштылар. Рәхмәтле без аларга. Бик зур рәхмәтле. Балаларга барып җитсен инде. Азык-төлек җыелмасы көндәлек кирәк яраклардан кала иң зур ярдәм итеп Малафеевлар үз көчләре белән УАЗ машинасы да алган. Кечкенә уллары Иван исә автомобиль ясап сату белән шөгыльләнә. Абыйсы соравы буенча алынган машинаны ул яңартып, буяп, бер туганына хәрби операция зонасына җибәрү өчен әзерләгән. УАЗик, шул бронированный инкассаторский машина. Буядык ниттек тә инде. Бөтен кешегә бик зур рәхмәт. Очень волнительный момент инде для меня. Шәхси посылкаларны җыюда Малафеевлар гаиләсенә якыннары, туганнары да зур булышлык күрсәткән. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре. Зей музыка мәктәбе зур югалту кичерә. 9 март көнне 82 яшендә талантлы музыкант, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Зей балалар музыка мәктәбенең элекке директоры Нина Назарова вафат. Зей музыка мәктәбе зур югалту кичерә. Уку йортының элекке директоры Нина Назарова арабыздан китеп барды. Нина Александровна күп еллар Зей балалар музыка мәктәбендә эшли. Башта фортепиано классында укытучы, 1985 елдан 2010 елга кадәр мәктәп директоры вазифасын башкара. Бу чорда ул уку йортының дәрәҗәсен күтәрә. Элеккеге җитәкчеләрнең башлангычларын нигез итеп ала, яңа идеяләр кертә. Ул коллективны берләштерә һәм иҗатка илһам бирә алучы җитәкче була. Нина Назарованың 2 дистәгә якын чыгарылыш укучысы бүгенге көндә балаларны музыка серләренә өйрәтә. Она очень была позитивный и светлый человек. Всегда праздники у нас проходили интересно. У нее всегда были какие-то идеи интересные. Вот. И очень жалко, что ее не стало. И мы соболезнуем всем ее родным и близким. Нина Александровна киңәшләрен тотып педагоглар музыка мәктәбендә балаларга сәнгать дөньясына кушылырга ярдәм итүче атмосфера булдырырга омтылалар. Сейчас, находясь в кресле Нины Александровны, я понимаю, что от нас ушла эпоха. Эпоха становления нашей школы. Мы всегда будем помнить Нину Александровну светлой, яркой, талантливой. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Бу сезгә җиткерәсе соңгы хәбәребез иде. Тагын да күбрәк мәгълүмат белән сез Зей яңалыклары сайтыннан таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Ә мин сезнең белән сау булашам, исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.